Selam dostlar, bugün bizde Biyiktau rayonu Dübyaz Gümumi Bilim Biri Mektebi'nin okuşuları. Lakin alar gadi okuşular gana tügül, alar kacıtlar. Tanış bulunuz, İlyas Batırxanov hem Zaline Hismattulina. Selam dostlar. Ertege 23 fevral vatanını saqlavçılar günü. Hemen bizim de əlige beyram bilen qatlayım. Rahmet. Eytigiz əli, kacet klasında oku olur mu? Hem başka okuşulardan siz nerse bilen ayrılasız? Elbette maksus formunu isep kalmağında. Biz 5. sınıfta оқығанда ант беріп, хәрби патриотик клубқа кірдік. Шул вақыттан бирле хәрби форма киіп ери башладық. Башка оқушылардан айырмалы буларак, біз дәресләрдән соң калып төрле күнегүләр эшлибез. Противогаз киябез, хәрби саклану форма киябез, мылтыктан атабыз һәм башкалар. Кадет saflarına kabul etilgende nindidir imtihanlar, normativlar birige kireg idimi? Кадет сафларына кабул иткәндә айрым имтиханнар бирмәдек. Әмма дә ләкин әтияни рөхсәте һәм хастаханәдән саклану язу кирәк иде. Кадетlarının күне солдатларның кебек узамы? Без солдатлар кебек казармада яшәмибез. Үзебезнең идә торабыз. Шунлыктан көн тәртибе икенчерәк. Иртәдән көндезге 2-гә кадәр дәресләр укыйбыз. Аннан соң 1 сәгать күнегүләр ясыйбыз. Anlaşıldı, әміне хәрби әзірлік буенча дәресләрдә нәрсәгә өйрәнәсез? Безнең төп дәресебез тормыш иминлеге нигезләре. Хәрби әзерлек безнең дәресләрдән соң башлана. Хәрби әзерлектә без сафта йөрибез, мылтык һәм автоматны сүтәргә өйрәнәбез. Беренче ярдәм күрсәтәбез һәм башкалар. Кызык, әміне сіз бүген үзегез белән автомат алып килгәнсез. Аны ничә секундта сүтеп җыясыз? 28 секунд. Ә син? 30 секундта. Шәп, безгә дә сүтеп җыеп күрсәтмисезме соң? Әйе. Монда biraz истәл кичерәк. Шунлыктан вакыт күбрәк булырга мөмкин. Анысы мөһим түгел, бик шәп килеп чыкты. Ә мин дә сүтеп җыеп карасам ярыймы? Әлбәттә. Мин дөрес эшләмәсәм, сез төзәтә аласыз. Булды. Мин сездән азрак җыям шул. Азамат, син кайдан автомат җыя беләсең? Тормыш иминлеге дәресләреннән соң укытучы янына килеп сораган идем. Синең дә шәп килеп чыкты. Рәхмәт, дуслар. Иң мөһиме илдә тынычлык булсын, сугышлар булмасын, шулай бит. Әйе. Автоматларны менә шулай бары тик дәресләрдә генә сүтеп җыярга туры килсен. Әйе, шулай булсын. Залина, әминә әтияниең, дусларың синең кадет сыйныфында укуыңа ничек карый? Минем кадет сыйныфында укуыма әти-әнием каршы килми. Дусларым кызыгы, кайберләре көнләшәде. Кызык. Ильяс, әминә син киләчәктә хәрби булырга җыенмыйсыңмы? Киләчәктә армия сафларына барып кайтырга исәп, аннары бәлки хәрбидә булып китермен. Ансы инде вакыт күрсәтер. Әминә сез нинди дәрәҗәләргә ирештегез? Без райондагы һәм республикадагы хәрби патриотик чараларда катнашабыз. Җиңү һәм приз урыннарын алып кайтабыз. 2020 елны республиканың иң яхшы хәрби патриотик клубы исеменә лайык булдык.
Инде 3-нче ел районыбызның куркынычсызлык мәктәбе ярышларында 1-нче урын алып барабыз. Менә күптән түгел генә спорт, хәрби тәрбия спартакиадасына 1-нче урын яуладык. Республикабызның һәм районыбызның атыш ярышларында приз һәм 1-нче урыннар алып барабыз. Дуслар, кызыклы әңгәмә өчен бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә уңышлар теләп калам. Тапшыруларыбыз дәвам итә. Бәйрәм белән, дуслар!